Сәлам дуслар, Татмос ТВ телеканалында Татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үзендә туплаган шоу-біз тапшыруы. Бу атнада булган кызыклы хәлләрне искә төшереп, шоу-бизнес эшенә чумыйк. Минем исемем Фәннур Фатыйхов һәм без башлыйбыз. Татарстанның атказанган артисты, алтын тавыш иясе Филус Кахиров гаиләсендә сөенечле хәбәр. Филус Хаманың тормыш иптәше Эльмира Lexus маркалы автомобиль иясе булды. Хуш киләсең шибәркәй дип Instagram битенә фотосурәтне иң беренчеләрдән булып җырчының хатыны урнаштырды. Филус исә тест-драйв кына үтәсебез килгән иде. Бер яшибез бу якты дөньяда, кинәттән аларга булдык дип үз эмоцияләре белән бүлеште. Машинагыз ватылмасын, юлларда һәр вакыт яшел утлар гына булсын диярме әле. Кахировлар гаиләсен чын күңелдән котлыйбыз. Илназ Сафиуллин тормышында күптән көтеп алынган хәл булды. Үткән ялларда җырчы һәм аның тормыш иптәше Айгөл тәүге тапкыр әти һәм әни булдылар. Кечкенә кызчыкның исеме Алилә 3 кг 600 грамм, буе исә 52 см. Бәхетле һәм сау сәламәт бала булсын. Яңа сезон дигәннән концертларга бу елны стартны театраль солянка бирәчәк. Проектның төп режиссеры Гөлназ Сәфәрова безгә күп кенә серләрне ачты. Мәсәлән, бу елны театраль солянка Зәңгәршәл ремейк исеме астында узачак. Булат ролен Илназ Бах, Мәйсәрә ролен Ландыш Нигъмәтҗанова башкарачак. Илсаф Мулла, Ләйсән Гыймаева абыстай. Бик кызык тамаша булырга охшап тора. Димәк, премьераны көтәбез. Салават Фәтхетдиновның концертыннан соң Салават абый Филус Кахиров белән Татарстанның халык артисты Әлфия Авзаловага чәчәкләр китергән. Әлфия апаның соңгы елларда яшәгән өе диварында аңа багышланган хәтер тактасы эленеп тора. Җырчыларыбыз баш ияргә дип әлеге такта янына килгән видеоларны сез Салават абыйның һәм Филус Кахировның Instagram аккаунтларында күрә аласыз. Татмос ТВ телеканалы яңа сезонга әзерләнә. Сез яратып карый торган тапшырулар үз урынына кайтачак. Тәмле көрәш тапшыруын инде төшерә башладылар. Узган елны кебек үк бу елы да җырчылар тамашачылар белән Кукмара табасы өчен көрәш алып барачак. Әгәр дә синдә кызыклы һәм оригиналь рецептлар бар икән, син аларны әлеге адрес буенча юллый аласың. Яз, кем белән, бәлки Кукмара табасы нәкъ менә синеке булыр. Бу атнаның иң кайнар яңалыклары иде. Мин Фәннур Фатыйхов аларны сезгә түкми, чәчми җиткердем. Хәзер инде сау буларсак та була. Шоу-біз. Без йолдызлар турында барысын да беләбез.